2 iyun. Быйыл бийик жеңүүгө 75 yıl болду. 1941-yılның 22 iyun эртесинде Германия гаскерлери биздин элге hüjum этти. Бу күннү биздин ветерандарыбыз бек жакшы кадырлыйлар. Сугуш ыйлансыз башланса да, биздин халык бирешмеди. Биринчи минутлардан ук каршы турду. Ватанны саклар үчүн үзүн жаллемиче. Бийик ватан сугушу 1418 күн барды. Советлар Союзу 26 миллионнан артык киши югалтты. Оккупантлар 2 миңге якын шәһәрләрне, 70 меңнән артык авылларны юк итәргә теләде. 22 июнь сугыш башланган көнгә багышланган төрле акциялар Рәсәйдә генә түгел, ә башка илләрдә дә үтә. Бу көн тарихта бик моңсу булып саналса да, без аны хәтерләргә тиеш. Замешанными теста, без злобы и без мести, лжи, зависти и лести, а с добрым сердцем, щедрою душой. Мы россияне, да будет всем известно, что из особого замешанными теста. И много столь замеси, и мудрости, и чести, заложены славы вековой. Мы не хотели никогда, по своей воле мы ни с кем не воевали. Пахать и сеять, строить города, детей растить нам предки завещали. Но, к сожалению, досталось доли нам, о чем расскажет нам история старушка, чтоб дать отпор пришедшим к нам.